Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, хәерле кич. Шаллыга суыклар килә, белгечләр нинди киңәшләр бирә, Гүзәл Шихапова ачыклады. Балалар бакчасына тараканнар социаль җилтәрдә таралган бу хәбәр дөресме? Абдулла Тукай һәм башка танылган шәхесләр портретын яттан язалар, Чаллыда татар милли открыткаларын ясадылар. Чаллыга суыклар килә, быел беренче тапкыр урамда өчен кышкы һава торышы. Термометрның төркемеше баганасы 20 градустан түбән төшмәсә дә, җылымса көннәрдән соң салкынга зарланучылар күп булды. Алдагы көннәрдә нинди һава торышы көтә безнең сюжетта. Республикада Скандинавиядан килгән циклон хөкем сөрә, синоптиклар Чаллыда төнлә 23-25 градуска кадәр суык була дип кисәтә. Урыны белән термометр баганасы 30 градуска кадәр төшәчәк. Әмма суыклар озак тоткарланмаячак. Затем в воскресенье местами ожидается слабый снег, ночные температуры минус 22, минус 24, днем минус 10, минус 12. В понедельник также местами слабый снег. Что касается температур, то они начнут повышаться. Ночью минус 13, минус 15, днем минус 7, минус 9. Құтқаручылар иң мөһиме жылы киенергә кирәк ди, зур юлга чыгар алдыннан һава торышы белән танышырга киңәш итәләр. В дороге все может случиться, где-то на трассе остановиться, еще что-нибудь. Не всегда, то есть может там кто-то остановится или еще что-нибудь, даже если вы стоите на аварийной сигнализации. Так, с собой, еще раз повторяю, тепло обязательно, то есть телефон обязательно заряженный, дорогу выезжать. Если есть возможность, то или дополнительный аккумулятор, или дополнительный внешний аккумулятор, чтобы можно было как минимум телефон подзарядить и, допустим, позвонить по телефону 112. Как многие говорят, обтирание там снегом и т.д. Ни в коем случае. То есть к холодному просто ни к чему лучше не прикасаться. Мондый суыкларда перекресток социаль адаптация үзәгенә мөрәҗәгать итүчеләр саны арта. Үзәктә 50 койка урын, алар барысы да тулы. Мөрәҗәгать итүчеләрне республика буенча билгелиләр. Татарстанда шундый 3 үзәк бар. Фаиз Абдуллин бирегә йорты янгач эләккән. Көзен берничә көн урамда кунарга туры килгән. Шартларны чагыштырып та булмый ди. Үзәктә ашаталар, карыйлар. Положительно. Яхшы. Зима – это сам такой период, когда люди в основном обращаются, потому что начиная с осени, потому что начинается температура снижаться, соответственно, и условия содержания в подъездах, на улицах и так далее, они не могут там быть. И они обращаются. Конечно, количество обращений приходится на этот период в основном. Әгәр дә берничә сәгать дәвамында суыкта урамда торырга туры килә икән, хәрәкәт итәргә кирәк ди белгечләр. Чыкканда яхшылап тукланырга кирәк. Гүзәл Шихапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Балкыш балалар бакчасы ашханасында тараканнар. Чаллы ТВ редакциясының кайнар элемтә телефонына шәһәрдәшебез шундый хәбәр калдырган. Социаль челтәрләрдә дә бу хакта фикер алышалар. Балалар бакчасында чыннан да тараканнар бармы? Хәбәрчебез тикшерде. Ежемесячно 2 раза в детском саду проводится дератизация от мышей, и 2 раза в год в обязательном порядке проводится обработка от насекомых. По необходимости проводится дополнительно. Ашханәгә беркемне дә махсус киемнәрсез кертмиләр. Бахилы, башлык, халат, перчаткалар кияргә кирәк. Хезмәткәрләр барлык нормаларны да үтибез диләр. После каждой выдачи продукции мы убираемся на кухне полностью. Мы моем все полы, оборудование все никой. У нас для оборудования специальное, все 2% раствором. Все для этого есть тара у нас. Мы берем стаканчик, все в соответствии с инструкцией есть для замачивания. Ашханәдә тараканнар булмаса да бу проблема бик тиз барлыкка килергә мөмкин. Шуңа күрә даими рәвештә бөҗәкләрдән эшкәртеп торалар. Соңгысы 30 декабрьдә озак еллар алдыннан узган. Ата-аналардан торган комиссияда бакчаны аена бер тапкыр тикшереп тора. Как только поступило сообщение о том, что есть подозрение на то, что нас обвиняют в том, что у нас есть тараканы, пригласила комиссию. Вчера эта комиссия работала, составили акт, посмотрели, все увидели. Если мы находим какие-то замечания, мы принимаем к устранению. Безнең иҗат төркеме тараканнарны күрмәде, бирде, ашамлыкларны күп баскычлы контрольдә тоталар. Һәр продукт махсус контейнерда 48 сәгать саклана. Ашханәдә барлык санитария кагыйдәләре үтәлә. Гүзәл Шихапова, Елена Камалова, Сергей Вильданов, Яңалыклар.
Шәһәрнең сәнгать мәктәбендә Төбәк-ара фестиваль узды. Азнакай, Чиста, Түбән Кама, Чаллы шәһәрләреннән килгән балалар татар милли открыткаларын иҗат итте. Җиңүчеләрне 3 номинациядә билгеләделәр. Яшь рәссамнар белән Гүзәл Шиһапова очрашты. Алсу Азнакай шәһәреннән ул яттан Габдулла Тукайның портретын ясый. Моның өчен бөек шагыйрьнең 100 чалымнарын истә калдырырга туры килгән. Иң бәләкәй чактан без аны беләбез. Ул аның шигырьләрен без бәләкәй чактан укыйбыз, ятлыйбыз. Истә кала аның күзләре, аның кара шундый зур күзләре. Икенче кабинетта балалар архитектура әсәрләрен ясый. Монда да җиңел түгел, корылмаларның һәр элементын истә калдырырга кирәк булган. Я рисую мечеть Кул-Шариф в Казани. Я выбрала эту мечеть, потому что, мне кажется, она является основой республиканской культуры. И мне кажется, я решила ее стилизовать и нарисовать так, как мне нравится. Иң кече төркемдә 7-9 яшьлекләр катнаша. Первая группа – это у нас выполняется цветными гелевыми ручками и флора и фауна. И все это нужно закомпоновать в любимые наши техники, чтобы была проявлена любовь к Татарстану, может быть, какие-то орнаменты. Балаларның эше сәнгать мәктәбе диварын бизәячәк. Иң яхшы әсәрләр авторлары грамоталар алды. Фестиваль кысаларында балалар һәм мөгаллимнәр өчен мастер-класслар да оештырылды. Гүзәл Шиһапова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Иртәгә 13 гыйнварда Чаллыда иске яңа елга багышланган бәйрәм узачак. Чара кичке сәгате 4-тә башланып, 7-дә тәмамлана. Кыш бабай һәм кар кызы чаллыларны кунакка көтеп калам. Шәһәрдәшләр өчен төрле бәйгеләр, уеннар, әкият балалар мәйданчыгы оештырыла. Аниматорлар ут тылсымы исемле утлы шоу, мамык перформанс театры, синең форматы концерт мәйданчыгы, әдәби сквер, әкият юлдас тәханәсе һәм док-шоу кебек тамашаларны күзәтеп булачак. Старые песни о главном ретро программасы кысаларында шәһәрнең һәм Казаннан килгән артистлар тарафыннан халык яраткан җырлар яңгыраячак. Дакар 2018 ралли марафонында зур үзгәрешләр. Перу чүлләрен Боливияның салкын һавасы алмаштырды. Узышларны 6-нчы этабында катнашучылар 2 ил чиген узды. Һава торышының кисәк үзгәрүе йөк машиналарының тизлегенә йогынты ясады. Ант тауларында биеклек 4500 метр. Урыны белән кар, яңгыр, боз ява. Кайбер юллар артык тар. Биек тауларда кислород җитмәү спортчыларда гына түгел, машиналарда да чагыла. Подготовка двигателей к высокогорью имеет очень большое значение, вот особенно на боливийских участках. Ну и радует, конечно, что наш новый двигатель на автомобиле Дмитрия Сотникова хорошо себя показывает. Ну и надеемся, что в дальнейшие дни по Боливии он будет себя также стабильно вести. Дмитрий Сотников машинасы КамАЗ-Мастер командасында бу елы иң яхшы нәтиҗә күрсәтте. Айрат Мәртиев һәм Антон Шибалов экипажлары 8-нче һәм 11-нче урынны алды. Эдуард Николаев генераль беренчелектә үз урынын саклап калуга иреште. Очень интересный день. Наконец-то начались извилистые дороги, быстрые, скользкие. Чувствуем, что скоро Боливия. Уже почувствовали, что есть высота. Высота сегодня достигала 4700 метров. Непривычно с первого раза сразу подняться на такую высоту. Но, тем не менее, старались, ехали хорошо, быстро. Тиздән Дакар экваторга якынлаша. Генераль классификацияда Эдуард Николаев беренче. Бүген узышларда ял көне спортчылар йөк машиналарын төзәтә. Гүзәл Шиһапова, Константин Величко, Яңалыклар. Бу сезгә ишеткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина, сезгә күңелле яллар теләп сау булашам. Исән-имин булыгыз. Продолжаем праздновать рождественские скидки в корпорации «Центр» и «Селдом». На большой телевизор скинули 3000, отдаем за 9555. Корпорация «Центр» и «Селдом». Все как для своих. С 18 января по 11 февраля в ТЦ Санрайз-Сити выставка «Зоопарк. Живые тропики». Крокодилы, анаконды, попугаи и многое другое. Приходите всей семьей. 0+. Санаторий Шипаласу и Жмингоды предлагает своим гостям уникальные лечебные программы. Наступивший год пройдет под знаком здоровья, красоты и благополучия.